Исәмсез балалар, без сезнең белән икътисад өлкәсенә күчәбез. Икътисад һәм аның җәмгыять тормышындагы роле. Кеше көн саен күп санлы проблемалар белән очраша. Фатирда салкын яисә эссе, суыткычта ашамлыклар бармы, күпме акча калган һәм аңа нәрсә алырга, яңа телевизор сатып алырга яисә яраткан журналга язылырга мөмкинлек бармы, китапханә эшлиме? Безнең күп санлы ихтыяҗларыбызны канәгатьләндерү мәсьәләсе кызыксындыра. Ихтыяҗлар һәм ресурслар. Ихтыяҗлар шәхеснең кешеләр төркеменең тулаем җәмгыятьнең яшәешен һәм үсешен тәэмин итү өчен кирәк булган нәрсәләр. Кешеләрнең ихтыяҗлары төрле. Беренче чиратта бу матди ихтыяҗлар һәм рухи ихтыяҗлар. Хезмәткә, белем алуга, сәламәтлекне саклауга ихтыяҗлар бар. Һәм ниһаять кешеләрнең социаль ихтыяҗлары да була. Ихтыяҗларның җыелмасы һәм характеры климат шартларына, конкрет илдәге юлларга һәм тормыш дәрәҗәсенә, фән һәм җитештерүнең үсешенә бәйләнгән булырга мөмкин. Әмма безнең ихтыяҗларның гомуми закончалыклары да бар. Алар вакыт узу белән үзгәреш кичерә. Әйтик, бүген берәү дә чабата кими, яисә бүлмәне яктырту өчен керосин лампасы кабызмый. Ихтыяҗлар гадәттә аларны канәгатьләндерү мөмкинлекләренә караганда һәрчак тизрәк үсә. Ашамлыкларны үзе хәстерли торган тылсымлы эскәтер һәм йомышларны караусыз үтәүче алтын балык турыдан без хыяллана гына алабыз. Әмма тормыштагы чиксез ихтыяҗларны үтәү өчен җәмгыятьнең ресурслары шикләнгән була. Кешенең ихтыяҗы аның теләкләрен канәгатьләндерә ала торган әйберләргә төшә. Костюм тегәр өчен тукма кирәк, йорт салу өчен материаллар һәм җиһазлар кирәк. Машина бензинын нефтсез ясап булмый. Булар барысы да ресурслар дип атала. Кешеләрнең мул ихтыяҗына карата икътисадтагы ресурслар вакытының һәр мизгелендә чикле була. Барлык ихтыяҗларны канәгатьләндерү өчен алар бер вакытта да җитми. Ресурслар чикләнгәнлеккә мисалларны безнең әйләнә-тирәдәге дә табарга мөмкин. Урманнар, су чыганаклары, файдалы казылмалар запасы. Табигый ресурсларның кайберләрен яңартып була. Әйтик, киселгән урман урынына яңа агачлар утыртырга мөмкин. Башка запасларны яңарту авыр яисә бөтенләй мөмкин түгел. Мәсәлән, газ, нефть, таш, күмер. Бу агалардан скокчыл файдалану хуҗалык эшчәнлеген уйлап алып баруны таләп итә. Димәк, кешенең ихтыяҗлары туктаусыз үсештә һәм чиксез диярлек. Аларны канәгатьләндерү өчен ресурслар һәрчак җитешми, чөнки алар чикләнгән. Ресурсларының чикләнгәнлеге. Кешенең һәм җәмгыятьнең үсә барган ихтыяҗларының канәгатьләндерергә мөмкинлек биргә торган әйберләрне җитештерү өчен кеше кулындагы ресурсларның җитешмәве. Икътисадтагы төп кыенлыкларның берсе булган бу проблема күп очракта җәмгыять тормышының билгеләүче нигез булып тора. Икътисад һәм аның җәмгыятьтәге тормышындагы роле темасы буенча теория өлешебез тамам. Практика өлешендә күрешербез.